Мин дус алар белән Уйныйбыз гел бергә, ләкин бу сүзләремә ышанмас бер көндә. Шаян алар кыюга, әйтәләр турысын. кемнәрсең ул фиксиләр, әйдәле сер булсын. Кемнәрсең ул фиксиләр, әйдәле сер булсын. Кемнәрсең ул фиксиләр? Әйдәле сер булсын. Катапульта. Нәрсә булды бу? Сәер. Дим Димыч юк. Аның уенчык солдатлары үзләре ата алмый бит инде. Шәп шартлады. Ләкин ерак түгел. Биек тә түгел. Төгәл дә түгел. Кыскасы начар. Шәп, ләкин начар. Аңлашылды. Ни эшләргә? Үскеррәк күтәрергә кирәк аны. Эй, Фаер, Нулик, сез нигә үзебезнекеләргә атасыз? Үзебезнекеләр хәзер дәрестә утырырга тиеш. Мин нәкъ менә дәрескә барам да инде. Ә менә син үзең ник дәрестә түгел? Анда күңелсез бит. Ә монда кара нинди ату коралы таптык. Хех, син икеле капшыгы. Исемен дә белмисең. Катапульта бу. Катапульта? Катапульта түгел. Катапульта. Катапульта ул борынгы ату машиналары. Алар ташларны, авырукларны яки утлы сумала салынган мишкәлләр белән аткан. Катапультаның төп өлеше пружина кебек бик нык тартылган, махсус бавырканнан тора. Арканга зур чүмеч куела. Шул чүмечне үзеңә тартып, өстенә таш салып яңадан җибәрсәң, әлеге таш еракка очып китә. Ага. Менә без хәзер барып җитмәде. Кая барып җитмәде? Кая атасыз? Күрәсең, менә хәзер чүмечне катырак тартырабыз да. Тәрәзәне ватасыз. Әйдә, Нулик. Булды, шәп аттык. Хәзер галәмгә дә очарга була. Нинди галәм? Ничек очарга? Кем оча? Мин очам! Форточка аркылы шылтып тора айга. Дөньяда беренче фиксинав Нулик. Әзерме син галәмгә очарга? Әзер! Нулик чыганнан. Мин айга менгән беренче фикси булачакмын. Нулик, туктат. Нинди шаяру бу? Шаяры түгел. Без галәмгә очабыз. Әник син түгел. Ул җиңелрәк. Туктагыз. Кешеләр үзләренә кадәр иң башта этләрне галәмгә очыртканнар. Юк, кусачка монда сыймас. Симка кит әле. Кмашаулама. Ярар, китәм. Ләкин Нулик шлем киеп очса гына. Дөрес. Шлемны табабыз хәзер. Ату машинасын катапультаны борынгы заманнарда ук уйлап чыгарганнар. Ләкин әле дә кулланалар. Хәзер аның ярдәмендә ташларны түгел, ә очкычларны җибәрәләр. Мәсәлән, очкыч йөртүче корабларда очкычларга йөгереп тизлек алу өчен урын аз. Шуңа күрә аларны катапульта белән тизләтәләр. Катапульта очучыларны да коткара. Очкыч бәләгә юлыкканда кабинада катапульта хәрәкәткә килә. Очучы югарыга очып китә дә парашют ярдәмендә җиргә төшә. Гадәти рогатка шулай ук катапульта. Үлчәме генә кечкенә. Аның белән саграк кыланыгыз. Ул үзегез өчен дә, бүтәннәр өчен дә хәтәр. Без фиксиләр катапультаны тыныч максатларда гына куллану яклы. Тәтипус, тизрәк! Анда Нуликны айга җибәрәләр. Нәрсә? Әгәр дә яңа фиксиләрне очратсам, аларга нәрсә дип әйтергә? Сәлам әйтик, сине кире очыртсыннар. Әзерме? Фаер!
Нолик! Фу, бар да исән. Ура! Ул очты! Кем очты? Тифус кая? Барып җитмәдек. Гаеп бездә түгел. Сез Ноликтан олрак. Шуңа чүлмәккә эләктегез. Тифус, бәлки таң сынап карарбыз. Нишә? Мультипликацион фильм халкыбыз мирасы студиясендә тәрҗемә ителде. Кемнәрсең ул фиксиләр